Хайырлы күн, дуслар, исәнмесез, мин Индира һәм без тапшыруыбызны башлыйбыз. Бездә бүген кунакта бик үзенчәлекле төркем. Үзләренең иҗат җимешләре белән кемнәрнедер сокландырган, таң калдырган, кемдәдер киресенчә тискәре йогынты уяткан. Ике юнәлешне бергә кушып, татарча музыканы һәм рокны бергә кушып, аерым бер стиль тудырган төркем. Каршы алыйк. Исәнмесез, кадерле дуслар. Біз Абадели төркемі һәм беренче җыр «Мин ярата идем сине» дип атала. Алсу Саляхова сүзләре, Милиша Хайруллина көе. Башлыйбыз. Gözüm bular.
Молодчин, супер! Дуслар, бізде бүгін қонақта Абадели түркімі. Һәм инде менә ниһаят аларның үзләре белән дә танышырга вакыт килеп җитте. Исәнмесез? Исәнмесез, біз бик шатында булырга. Безнең төркемебез, минем исемем Аделя Ахметова, клавиши Милюша Хайруллина, ударный Михаил Плотников, бас Айдар Закиров һәм Радиф Кашапов гитара. Һәм без Абадели төркеме. Бик шат бездә сезнең белән танышырга. Безнең бит инде менә татарларда исемгә бик зур игътибар бирәләр. Үзләрегезнең исемегезне сез әйттегез. Әйдәгез әле хәзер төркемегезнең исеменә дә тукталыйк. Ни өчен Абадели? Нәрсәне аңлата бу сүз һәм каян килеп чыккан сүз бу? Абадели сүзен bir-iki мәгънәсе бар. Беренче мәгънә бу грузинчә стрекоза дип атала. Мин бу сүзне беренче тапкыр грузинчә җырны җырлагач ишеттем. Вот. И русча Абадели о Адели дип кулакка ишетелә. Һәм миңа бу сүз бик ошады. Шуңа күрә без Абадели төркеме. Аңлашылды. Үзегезнең төркемегез ничек барлыкка килде һәм кем инициаторы? Инициатор мин. Каян җыелып беттегез сез? Без җыелдык мин Татарча сөйләшәм фестивалендә. Бу бәйгедә мин катнашырга уйладым 2017 елда. Һәм миңа музыкантлар кирәк иде. Мин Михаил Плотников белән таныштым. Бу беренче составның беренче музыканты. Бу сезнең димәк беренче состав түгел, әйме? Получается, юк. Без беренче тапкыр төрле составта уйнадык. Иң беренче тапкыр. Вот без заман җырына видеога яздык һәм интернет голосованиега җибәрдек. Һәм без җиңдек. Аннан соң уже сәхнәдә чыгыш ясадык. И шул ук вакытта Милюша Хайруллина белән таныштым. Безгә икенче җыр кирәк иде, уже авторский җыр кирәк иде. И миңа Радиф Кашапов язды, диде, вот Милюша Хайруллина бар, композитор, ул бик матур җырларны яза. Һәм шулай без Милюша белән таныштык һәм аерылмадык. Ничәнче елдан башлап сез бергә? Вот 17 елдан без бергә. Менә сезнең беренче җырыгызны тыңлап уздык. Гомумән нинди стиль бу? Нинди стильдә иҗат итәсез сез? Вообще без төрле стильдә уйдыйбыз. Но бу күбрәк рок. Мин шулай уйлыйм. Поп-рок. Поп-рок. Әйдәгез шушы стильдә алайса тагын бер җырыгызны тыңлап узыйк. Хәзер без Заман исемле татар халык җырын башкарабыз. Бу җырның бик кызыклы история. Бу тарихны Радиф сөйли безгә. Бәлки беренче дөнья сугышында татарлар катнашкан, аның турында күп кеше белмидер инде. Һәм бер тапкыр инде бер немец архивларында, Алман архивларында берничә шундый җырны тапканнар. Һәм кеше әйтә, нинди ул сәер тавыш, нидер моңлы, шундый белми торган тел, ул татар теле икән. Һәм менә шул заман җырын аны инде бер татар солдаты башкара, ул сугышка бара. Һәм минемчә ул әле белми ничек булыр, кайтырмы ул сугыштан, бәлки ул шул сугыш кырларында вафат булгандыр. Һәм без аны менә шундый бик кырыс рәвештә, шундый каты рәвештә башкарабыз. Аны икенче башкаручысы Айдар Фазрахманов ансамбле. Айдар ансамбле аның теле башка яңгырашы инде, белмим, Айдар абый бераз шаккатыр аны ишетсә. Гафу ит, безне Айдар абый.
Әйе, шыннан да күңелгә үтеп керә торган җыр бу һәм нәкъ шушы җырга минем игътибарымны күбрәк юнәлтәсем килә. Минем менә бик мине кызыктыра торган сорау бар. Менә шушы җыр бу кавермы бу? Бу татарча рокмы, нәрсә бу? Бу татарча рок, мин уйлыйм. Бу, татарча Юк, менә рок ул бит ничектер башка юнәлеш. Бу татар халык җыры, сез бу җырга инструменталь эшкәртү белән яңа сулыш өреп җибәрдегез. Һәм сезнеңчә нәрсә бу? Әйе, бу татар халык җыр. Ләкин без аңа рок аранжировканы ясадык һәм шулай башкарабыз. Сезнеңчә татарча рок нәрсә ул һәм татарча рок юк дигән кешеләргә сез нинди җавап кайтарасыз? Мин бу кешеләргә әйтәм, сезгә мин татарча сөйләшәм фестиваленә килергә кирәк. Анда бик күп төрле музыка уйный һәм татарча рок да бар, инди татарча инди да бар. Блюз, джаз, бөтенсе татарча анда сез ишетәсез. Димәк, сез күп кенә фестивальләрдә дә катнашасыз. Без 3 тапкыр мин татарча сөйләшәм фестивалендә катнаштык. Бу әйе, һәм Таткульт фестка барабыз, Радиф әйтә безгә. Ала бирсә. Бу фестивальләрдә ниндирәк җырлар башкарасыз? Без үзебез язган җырларны башкарабыз, мәсәлән, Ярату җыры. Әйдәгез алайса, дуслар, бергәләп тыңлыйк Ярату җырын. Син басмасаң мин басам, баска замәпипа. Син басмасаң мин басам, синең басканы эзләреңә мин дә кидереп басам. Синең басканы эзләреңә мин дә кидереп басам. Ушыңа сыярлы безнең җир, ушындый кечкенә әйләнә туктаусыз, һәм кояш нур сибәсенә синдә бар, бу җирдә миндә бар, һәм менә шушында җирдәге бар юллар бер матур тарихка кушыла. Кушыла. Мин сине сайлаган итәләр, көннәрне яп-якты итәләр, һәм җилләр без йөргән тарафта, карашлар җылысын тарата. Мин сине сайлаган итәләр, көннәрне яп-якты итәләр, һәм җилләр без йөргән тарафта. Җылысын тарата. Дөньяга сыймаслык ярату, ул шундый күләмдә елмайта туктаусыз. Уяндыңмы сәлам дигәндә, син дә бер, бу җирдә мин дә бер, һәм менә шушында җирдәге бар җырлар Ярату җырына кушыла, җырына кушыла. Мин сине сайлаган итәләр, көннәрне яп-якты итәләр, һәм җилләр без йөргән тарафта, карашлар җылысын тарата. Мин сине сайлаган итәләр, көннәрне яп-якты итәләр, һәм җилләр без йөргән тарафта, карашлар җылысын тарата.
Дуслар, исегізге түшірем, бізде бүгін қонақта Абадели түркімі һәм біз аларының ижаты білән танышабыз һәм аларының искиткіш жырларын тыңлайбыз. Тоңған шие, Әлфия Сиддикова сүзләре, Милюша Хайруллина көйі. Тоңған шие қойдым аларыма, жай кетірем дие көңілге. Дейіп көңілге. Менде бүгін тоңған шие тіслі, көзлерімнен сағаш төгілі. Сағаш төгілі. Тоңған шие әрі ұшларымда. Сен елмайып меңа қарайсың. Әйтерсің ле тоңған шие кебек. Жандан илер барад аңлайсың. Пысық құшсаң бір мезгілде менің, тоңған жаным ірі құшақта. Ірі құшақта. Пішкен шие болып берінәрім, үрілірлер сеңа жол шақта. Сеңа жол шақта. Тоңған шие әрі ұшларымда. Сен елмайып меңа қарайсың. Әйтерсің ле тоңған шие кебек. Жандан илер барад аңлайсың. Әйтерсің ле тоңған шие кебек. Жандан илер барад. Жандан илер барад. Жандан илер барад аңлайсың. Барам дейдура, барура. Барам дейдура, барура. Әфәрин, дуслар, әйтігіз әлі жырларығызны нишік язасыз, нишік языла бұ жырлар илхам шығанағын ғыммен қойан оласыз һәм сіздің түркімдә ниндирәк атмосфера? Біздің түркімде бик шәп атмосфера. Меңа ошай, по крайней мере. Біздің түп композитор бар. Бұл Милюша Хайруллина, ол клавишларда ойнай һәм көп біздің жырларны язды. Мен аңа сөз беруге телим. Действительно, многие песни для группы написала я, и это большая радость для меня, когда я ребятам приношу свежий материал, они с легкостью подхватывают, и часто получается в итоге не то, что я слышу и как я представляю эту песню, а как-то совсем по-другому. Каждый из них вносит свои краски, эмоции. За это я им очень благодарна. Аделя, хәзер сиңа сұрау бирәсем килә. Әгәр дә менә сиңа язылган җыр ошамый икән, син нәрсә эшлисең? Син моның турында әйтәсеңме? Бер тапкыр да булмады шулай.
Миңа бик ошый ничек Милёша яза. Бүтін жырларына мен бик яратам. Алар түрлі һәм һәммәсен үзенчәлекле атмосфера. Әйдәгез, дуслар, шушындай үзенчәлекле атмосфералы жырыгызны тыңлабызык. Әйдәгез, хәзер мәгънәсез сөю башкарабыз. Tortu kışım şundan xətələ qışsız Sin kürmüşəm inə uzasan Sinen qaraşığa muhtaç bitmey Kiləsinin yanda bulasan Kiləsinin yanda bulasan Bu məqnəsiz söyü şeğərlərə Minəm yaşa-yaşa yazalar məni Bu səyirli qışın məğu günə Dadlı qazab bilən janərdi Kireksinin yuba şayaruan Yılmayuan kirek şul diklem Mənə doğan minni görmeyginə Üz küşərin boylap yürüşən Üz küşərin boylap yürüşən Bu məqnəsiz söyü şeğərlərə Minəm yaşa-yaşa yazalar məni Bu səyirli qışın məğu günə Dadlı qazab bilən janərdi Bu məqnəsiz söyü şeğərlərə Minəm yaşa-yaşa yazalar məni Bu səyirli qışın məğu günə Dadlı qazab bilən Dadlı qazab bilən Dadlı qazab bilən janərdi Дуслар, тагын бер кызыклы соравым бар минем. Сезнең иҗатыгызны халык ничек кабул итә? Народ всегда хлопает, когда слышит нас. Вот. И как Радив шутил сегодня, мы такая мимимишная группа, которая еще, наверное, мы не слышим так много критики, как, может быть, кто-то еще. Әгъмән тәнкыйтькә ничек карыйсыз һәм кемнең сүзенә кулак саласыз? Тәнкыйтькә бик яхшы карыйбыз. Сейчас в настоящее время говорят, чем больше хайпа, чем больше критики, тем лучше даже для группы, для того, чтобы как-то продвинуться, чтобы тебя узнали. Поэтому я поменяла свое отношение к критике и отношусь к ней хорошо. Если люди говорят об этом, то значит это им не безразлично. Ә хәзер безгә нинди җыр тәкъдим итәсез? Хәзер без кайтам җырны башкарабыз. Бу минем музыка һәм минем иремнең сүзләре. Эту песню мы написали, когда жили в Петербурге.
Мы жили в Петербурге 5 лет с мужем, и когда ты живешь в другом городе, особенно чувствуется, как ты скучаешь по своей родине, по своим корням. И эта песня именно об этом, что она, родина, снится нам, и мы хотим вернуться. Ярый, әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Электен синең җырларына җилләре мине талладылар, мин киттем төньяк якларына үземнекен, мин барыбер алам. Кайта шәһәремнең ак төннәрен мин сатып, кояш алар идем, төшләремә керә туган җирем бөек әни, исем аңлап иде кайдан, дәште мине йөрәк кайдан, кайда әйдә кунак кайдан, аман кайдан. Туксанынчы елларда кебек чыгып китәм мин мәйданнарга азатлык кенә эзләп түгел, миңа кирәк сине яратырга. Сез сөйлисез алтын кызларны кирәк сезгә, матур чәчәкләр, мин аларны йөртеп ташладым, гафу итегез, сез җигәнсезләр кайдан, дәште мине йөрәк кайдан, кайда өйгә кунак кайдан, аман кайдан. Сине аңларга кирәк гасырлар зәңгәр күлмәк, киеп генә бил катты җырлыйм, бөдрә таллар йөрәгемдә милли көйләр уйный, кайтам. Афәрин дуслар, ис киткеш, монда тагын бер тапкыр кул шабырга кирәк дип уйлыйм мин. Һәм чираттагы сорау, үзегез нинди җырларга яратасыз? Татар халык җырларына каверларнымы, яисә инде үзегез язган җырларнымы? Так скажу, к авторскому материалу, мне кажется, такая большая ответственность в том плане, что ты творишь и никогда не знаешь, какой идеал будет для этой песни, то есть как она должна звучать на 100%, потому что каждый раз, когда мы собираемся, что-то звучит по-другому, и уже и так нравится, и всегда ты стоишь перед выбором. Вот. Я не говорю о том, что когда мы аранжируем татарские народные песни, нету ответственности, есть, но там уже есть какой-то оригинал, на который мы опираемся и просто по-другому озвучиваем. Вот. А к
А авторскому материалу немножечко другой подход, это как чувствую я. И если вы хотите что-нибудь добавить к этому, что вам нравится больше? Кто-нибудь хочет добавить? Нет? Demek indi benim anlawımcha kelesi jırığız da sizning o'zingiz ijod etgan, o'zingiz yozgan jırığız bo'lacak. Келесі жыр «Сүйу алмалары» деп атала, Альфия Сиддикова сөзләре, Милеша Хайруллинікіе. Sana şıraştık, sana doğanmın min. Senin yazmış, başka bilen beyle. Oşlarıma kızıl olmasana, İrenimde eşerim deme, İrenimde eşerim deme. Senin yazmış başka bilen beyle. Sana şıraştık, yarey elle kadar. Sen olsa da bizni tabıştırgan. Sen bulmasan, sevgi almalara. Alır idim kimnin kullarına. Sana şıraştık, takdir şulay yazgan. Sen kışakta, tügül yüreğimde. Mezgil tükel ömür geçer için. Oraldım ben senin sırlarına, oraldım ben senin sırlarına. Sen kışakta tügül benim yüreğimde. Sana şaştım, yarey elle kadar. Sen olsa da bizni tabıştırgan. Sen bulmasan, sevgi almalara. Alır idim kimnin kullarına. Alır idim kimnin kullarına. Alır idim kimnin kullarına. Dostlar, aytыңыз әле менә сезнең кебек төркемнәр татар сәнгатенә кирәкме һәм сезнең төп миссиягыз нинди? Әлбәттә кирәк. Әтті керек, білесізме, бізге қай вақыт айталар енді андый музыка бізге хас түгел, алай жырларға ярамай, фәлән тегән, минемчә менә төрлек кирәк, кешенең ничектер сайлы икән мындай музыка. Демәк, аңа андый мөмкинлек бирергә кирәк. Минемчә, мындай төркемнәр никадәр күбрәк булса, шул кадәр безнең халыкта халыкка күбрәк рәхәт булыр иде. Һәм кемгә кирәк ул эстрадный сайлар иде, кем теләр иде хип-хоп тыңлар иде, кем теләр иде металл тыңлар иде. Кемгә кирәк мәсәлән Абадали концертына бар иде. Һәм без өметләнәбез менә җәй көне концерт оештырырга. Һәм әлбәттә без шул турыда кешегә әйтербез дә, сезне көтәбез. Да, чакырабыз сезне. Достар, сезнең үзегезнең альбомыгыз бармы? Гомумән сезнең җырларыгызны кая тыңлап була? Безнең беренче альбом тиздән чыга, без аны хәзер язабыз. Беренче синглны
ВКонтактеда ишетергә сез мөмкин. Һәм Инстаграмда да Аделя Сингер страничка бу инде мин булам. Анда да бөтен яңалыклар безнең төркем турында ишетергә һәм күрергә аласыз. Киләсе җыр Казанга килде яз дип атала. Радиф Кашап сүзләре, Миләүшә Хәйруллиныкы. 1, 2, 3. Иртәнге туган шәһәремне тынгысыз яктı төннәремне сиңа бүләк итәм. Зәңгәр күлләрен, йолаларын, борынгы ак манараларын сакла йөрәгемдә. Бәлкем бу мәңгегә, бәлкем бу атага татылы көннәр. Йөрәгемдә кошлар күңелне кочаклый. Фәрештәләр ашкы намын алга без чыктык урамга. Казанга килде яз безне шаштырырга. Казанга килде яз, Казанга килде яз. Язның һәрбер көнен багышлыймын сиңа. Тормышымны гаҗәпләндерә, айныта һәм әйләндерә бердә. Тынгы бирми күңелемдә дәртле музыка. Бу бәлкем булырдыр озакка, чөнки вакыт җитми. Бәлкем бу мәңгегә, бәлкем бу атнага татылы көннәр. Йөрәгемдә кошлар күңелемне кочаклый. Фәрештәләр ашкы намын алга без чыктык урамга. Казанга килде яз безне шаштырырга. Казанга килде яз, Казанга килде яз. Язның һәрбер көнен багышлыймын сиңа. Ашкы намын алга без чыктык урамга. Казанга килде яз безне шаштырырга. Казанга килде яз, Казанга килде яз. Язның һәрбер көнен багышлыймын сиңа. Ашкы намын алга без чыктык урамга. Казанга килде яз безне шаштырырга. Казанга килде яз, Казанга килде яз. Язның һәрбер көнен багышлыймын сиңа. Супер! Бик зур рәхмәт. Без бик шат идек сезнең белән танышуыбызга. Дуслар, бездә бүген кунакта Абадели төркеме иде. Татарча рок җырлаучы үзенчәлекле төркем. Сезгә барыгызга да уңышлар теләп калабыз. Дуслар, безне тыңлабыз, без сезне яратабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Дуслар, без дә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр безне карагыз.